Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Ел дәвамында Чаллыда кулланыштан 9 тонна алкоголь алынды. Алкоголь инспекциясында еллык нәтиҗә ясадылар. Ниһаять, Мәликәс аръягында балалар поликлиникасы ачылды. Бу шатлыклы вакыйга турында Римма Әхмәтова. Кыш бабай һәм кар кызы балаларны котлый. Чаллы гаиләләрендә тәрбияләнүче ятим балаларга махсус бүләкләр әзерләнде. 2017 елда Чаллыда законсыз әйләнештән 9 000 литр алкоголь алынды. Алкоголь инспекциясы белгечләре ел дәвамында 400 контроль тикшерү чаралары үткәрде. Барысына да закон бозу очрагы теркәлде. Чаллыда ешрак нинди хукук бозу очраклары теркәлә. Бәйрәмнәр алдыннан инспекторлар нинди киңәшләр бирә? Хәбәрчебез дәвам итә. Инспекторлар сәүдә объектларын иртән дә кичен дә тикшерделәр. Лицензиясы сату, фанфориклар сату, медицина объектлар янында сәүдә алып бару очракларын теркәгәннәр. Ешрак эшмәкәрләр кичен сыра сату белән мавыга. Барлык закон бозучылар да җаваплылыкка тартылган. Сумма наложенных штрафов в 2017 году составляет 2 350 000 рублей. Это тоже немало. Увеличилось количество нарушений, как я сказала ранее, по непредставлению деклараций по форме номер 12. Это розничная продажа пива и пивных напитков. Тикшерүләр нәтиҗәсендә әйләнештән 9 000 литр алкоголь алынган. Инспекторлар спиртлы эчемлекләрне бары тик лицензиялы кибетләрдән сатып алырга киңәш итә. Роспотребнадзор идарәсендә алкоголь белән агулану очраклары теркәлгән, үлем очраклары да бар. Всем пожелания такие, что работать только в законном поле. А пожелания в преддверии 2018 года нашим потребителям, нашим покупателям приобретать алкогольную продукцию только в лицензионных торговых объектах и в городе 558. Я считаю, что это достаточное количество. Яңа ел каникулларында да кибетләр контрольда булачак. Игътибарлы шәһәрдәшләр хукук бозучыларны ачыкларга ярдәм итә ала. Моның өчен алкоголь инспекциясына яки дәүләт хезмәтләре порталына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бүген Мәләкәс аръягында балалар поликлиникасы ачылды. Ул 21-22 йортының беренче катында урнашкан. Бу микрорайонда 3000-нән артык бала яши. Моңа кадәр алар табибка, ГЭСка, ЗЯПка, яңа шәһәргә йөрергә мәҗбүр иде. Яңа поликлиника ничек эшләячәк, хәбәрчебез Римма Әхмәтовадан. Много всякого видал, но таких красивых деток отродясь я не встречал. Яңа елга күптән көтелгән бүләк. Балалар поликлиникасы ачылуны әти-әниләр шулай бәяләде. Хәзер алар табибка җәяү генә йөри алачак. Безгә моннан ГЭСка барырга бик читен, пересадкаларга бара идек. Бик шатмында поликлиника ачканга. Бик зур рәхмәт. Поликлиника зур түгел, 210 квадрат метр. Әмма монда барысы да бар. Табиб кабинеты, процедуралар һәм прививкалар бүлмәсе, картотека, регистратура. Офисны без ачып җибәрдек. Монда безнең 2 врач эшләячәк, балалар врачлары. Поликлиникада 2 табиб эшли. Берсе беренче сменада, икенчесе төштән соң. Аларның һәр кайсы көнгә 50ләп баланы кабул итә ала. Пациентлар килә, кеше күп, әкренләп яңа ритмга керәләр дип уйлыйм. Барсы да монда киләләр инде. Атнага бер тапкыр функциональ диагностика табибы да эшләргә тиеш. Башка белгечләргә әлегә балалар медицина үзәгенә йөрергә кирәк була. Киләчәктә поликлиникада табиблар саны артачак. Шәһәр сәламәтлек саклау идарәсе башлыгы Олег Сабаев әйтүенчә, алга таба шушы ук бинада зурлар поликлиникасы да ачылырга тиеш. Римма Әхмәтова, Илдар Шәйдуллин, Яңалыклар. Кыш бабай һәм кар кызы Чаллы гаиләләренә тәрбияләнүче ятим балаларны котлады. Шәһәрдә ятимнәрне гаиләләргә урнаштыручы мәрхәмәт үзәге яңа елга багышланган хәйрия акциясын башлады. Кыш бабай һәм кар кызы бүләкләр әзерли мәрхәмәт ятимнәрне гаиләгә урнаштыру үзәге ел саен үз әти-әнисе тәрбиясеннән мәхрүм булган балаларны котлый. Әкият геройлары иң беренче 12 яшьлек Полина янына килде. Аларда ДЦП диагнозы, йөрергә авыр, шуңа да гаиләдә бәйрәмнәргә йөрергә мөмкинлек юк. Кыш бабайның килүен зур дулкынлану белән көтәләр. Откроешь, посмотришь, с мамой поделишься, чаю попьете. Спасибо большое Центру содействия приемным семьям. Организовали нам подарок, поздравление с Новым годом. Это первый Дед Мороз, да, в этом году. Да. Центр содействия окружает нас заботой. Мы чувствуем себя нужными. Они организовывают мастер-классы, организовывают беседы. Можно к вам? 9 яшьлек Самат кыш бабай һәм кар кызын күргәч шигырен дә онытты. Современный Дед Мороз, он подарки всем принес. Ни конфеты, ни игрушки, ни пушистые зверюшки.
Он принес нам телефоны, современные смартфоны. Самат бу чирекне 4 һәм 5 билгеләренә генә тәмамлаган, мәктәп тормышында актив катнашкан. А посмотри-ка, какая у него тут стена почета. Сколько у тебя дипломов? Акция күп еллар дәвам итә. Кыш бабай һәм кар кызы балаларны тәрбиягә яки уллык алган гаиләләрне котлый. Бүләкләрне сатып аларга хәйриячеләр һәм шәһәрдәшләр ярдәм итә. Наш город большой. И приемных семей здесь тоже очень много. 84 семьи, приемные семьи воспитывает 116 детей. Дети разного возраста, разного пола. Это дети, которые в своей жизни оказались в трудной жизненной ситуации. И эти семьи протянули руку им. Акция 31 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Авыр хәлдә калган барлык балалар да бүләк алачак. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Яңайла кадәр 4 көн калды, балаларның хыяллары чынга аша башлады. Теләкләр чынга аша дип исемләнгән хәйрия акциясе кысаларында Кыш бабаев балаларны фатирларына килеп котлый. Быел акциянең соңгы катнашучысы София Казанцева. Сәләтле кыз Кыш бабайны ничек куандырды безнең сюжетта. Кыш бабай Казанцевлар гаиләсенә ашыга, өйдә аны апалы сеңелле кызлар көтеп тора. София Казанцевага 9 яшь. Ак сакаллы кунакның килүен ул түземсезлек белән көткән. Гадәттә Кыш бабай бүләкне 31 декабрь кичендә чыршы астына куйган. Ә быел уңышлары өчен Софияны үзе килеп котларга булган. София да бүләк бирүче өчен күчтәнәч әзерләгән. Дед Мороз идет веселый, напевая просто так. Дед Мороз, борода сосулькой, красный нос. Так, вот тебе подарок. Спасибо большое. А узнала, что это такое? Да, телефон. Софияның сеңлесе Дарья да шигырь сөйләде. Нас елочки, яркие иголочки, салики и мишура, веселится детвора. София Кыш бабайга үзенең грамоталарын күрсәтте. Кыз сәләтле сәнгать мәктәбендә бию белән шөгыльләнә. Бүләк алганнан соң тагы да тырышачакмын ди ул. Я хожу в художественную школу, занимаюсь танцами, люблю порисовать. В школе я почти отличница, у меня 1 четверка. Я стараюсь стать отличницей, чтобы Дед Мороз мне принес еще один подарок. Теләкләр чынга аша акциясе быел тәмамланды. Кыш бабай зәйдәге балаларны да котлады. Шатлык социаль үзәгендә нәниләр өчен бәйрәм оештырды. Чаллы икмәге компаниялар берлеге партнерлары Салават Трейд, Партнер Логистик, Вектор Плюс оешмалары белән берлектә зәйдәге балалар өчен дә бүләкләр әзерләде. Теләкләр чынга аша акциясе кысаларында 5 ел дәвамында Кыш бабай 4000-нән артык баланы сөендерде. Иң мөһиме аларны могҗизага ышанырга өйрәтте. Һәр гаиләдә дә иң төп хыял балаларның бәхетле һәм сәламәт булуы. Теләкләр чынга аша. Иң мөһиме ышанырга кирәк. Бу сезгә ишеткәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Якынлашып килүче яңа еллар белән. Ярчаллы каршы ал Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов эксклюзив шоу программалары белән 1-2-4 февральдә Сара Садыкова концертлар залында искиткеч булачак. В магазине «Зима» новое поступление дубленок, норковых и мутоновых шуб и скидки от 10 до 50%. «Зима» ТЦ Палитра, 3-й этаж. Жесткие, мягкие, астигматические, ночные, возрастные и цветные линзы в салоне «Челны Оптика». Новый город 4001, телефон 45 12 46 и Новый город 116, телефон 45 12 45.